Хайырлы кеш, тур эфирда яңалықтар шығарылышы сіздің білән Рузил Мингалимов. Алғатова бүгінгі тіп темалар хақында. Қаңғыр іш 40 елдан сында біліне. Шәһәр судында шәһәрдәшләріне алдап фатирсыз қалдырған риэлторларны хөкем ителәр. Мишин түзікме, электр шыбықлары искірмәгәнме? Янгын күзәтчілік инспекторлары Рябинушка поселогында рейд үткәрде. Хезмәткә һәм абаруныга әзерме? Шуалда республика күләм ГТО фестивале стартала. Онда кемнәр катнашачак? Қаңғыр іш 40 елдан сында біліне. Шәһәр судында қора риэлторлар іші бойынша отырышлар дәвам ете. Бүгін оларның шираттағысы. Законсыз эшләүче риэлторлардан тұрған түркім 13 жыл дәвамында 30-дан артық шәһәрдәшін алдап фатирларын үзләштергән. Мошенниклар элеккеге хокук сакчылары теркәү палатасы хезмәткәрләре. Суд залынан хәбәрчебез Гүзәл Шихапова сюжеты. Мошенниклар кыңгыр эшләрен 2003 елда башлый. Гафуров һәм Шилканогов элеккеге полиция хезмәткәрләре. Җинаятьче төркемдә Росреестр күчемсез милек агентлыгы хезмәткәрләре дә бар. Период с начала марта 2003 года по 2003 года по 23 июля 2012 года в городе Набережный Республика Татарстан Гафурова, Щелканов, Крулюк, Коровин, Щепицын, Каюва, Назикова, Кокулев в составе организованной преступной группы совершили путем обмана ряд хищений чужого имущества. Мошенниклар һәр вакыт бер схема буенча эшләгәннәр. Гадәттә риэлторлар кешенең ышанычын яулап, фатир яки бүлмәне сатарга ярдәм тәкъдим итә. Кармакка нигездә социаль яктан авыр хәлдә калганнар, тормыш авырлыгыннан эшүгә бирелгәннәр, күп балалы гаиләләр, ялгызлар эләккән. Риэлторлар аларның акчасын үзләштергән, шәһәрдәшләр исә алданып урамда калган. Период с начала марта 2003 года по 30 ноября 2003 года Гафуров, Щелканов и Коровин в составе организованной группы совершили мошенничество в отношении Сулеймана при следующих обстоятельствах. В целях реализации совместного преступного умысла на хищение чужого имущества Коровин в период с 1 марта 2003 года по 14 апреля 2003 года несколько раз встречался с Сулеймановым, вошел к нему в доверие и предложил помочь продать его комнату площадью 12,3 квадратных метра. Әлеге төркем шәһәрдә 10 ел буена кешеләрне алдап 20 миллион сумнан артык акча эшләгән, зыян күрүчеләргә ачыктан-ачык янау очракларда теркәлгән. Период с 1 октября 2003 года по 30 ноября 2003 года во дворе дома 5107 Коровин, действуя из корыстного побуждения, самостоятельно Гафурова и Щелканогова, угрожая временным насилием, потребовал от Сулейманова написать расписку о получении им 95 тысяч рублей за проданную комнату, то есть совершить действие имущественного характера. Суд утырышына 30 кешедән бер зыян күрүче генә килгән иде. Алданучыларның икесе вафат, берсе үз-үзенә кул салган. Беренче утырыш нәкъ 1 ел элек булды. Шул вакыттан бирле барлыгы 60 утырыш узды. Хәзер хөкем карары чыгарыла. Гаепләнүчеләргә мошенничалык маддәсе буенча җинаять дәрәҗәсенә карап 10 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгін түнлі газ бистәсінің 4-5 йортында орнашқан фатирда янгын шықты. Сәбәбі электр шыбықларында қысқа ялғаныш. Янгын йоқы бүлмәсендә башлана. Аннары балконға үрлей. Барлығы 14 квадрат метр мәйданға зыян келе. Янгын вақытында фатирда хуҗабикә була. Коткаручылар килеп җиткәнче аңа йорттан чыгара күршеләре булыша. В результате пожара Хуҗабикәнең кулы янган, тик ул хастаханәгә барудан баш тартты. Аңа беренче ярдәм күрсәтелде. Янгындарны кисәтү өчен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инспекторлары шәхси йортларны, мичләрне, мунчаларны тикшерде. Рябинушка поселогында мондый рейдлар елына берничә тапкыр уздырыла. Бирдә яшәүчеләр моңа өйрәнгән инде. Шуңа күрә инспекторларның эшенә каршы түгел. Бүген оештырылган рейдта тикшерүчеләрнең игътибарын күбрәк искерә башлаган йортлар җәлеп итте. Рябинушка поселогында иске йортлар җитәрлек, әмма күбесендә хуҗалар өйдә юк иде. Шулай да инспекторлар кагыйдәләр язылган белешмәлек калдырды. Беренче чиратта инспекторлар мунчаларны тикшерә, еш кына янгыннар иске мичләр яки электр шыбыкларының төзек булмау аркасында килеп чыга. Репиннар гаиләсе күп балалы. Людмила бер үзе 5 бала тәрбияли. Балаларга янгын куркынычсызлыгы турында кечкенәдән сөйләргә кирәк ди ул. Смотрю, они у меня без присмотра не остаются никогда дома. Кай чакта өйдә балалар үзләре генә кала. Әгәр кулларында шырпы күрсәм, кисәтү ясыйм. Ут чыгара торган әйберләрне еракта тотам. Мин моңа җитди карыйм. Икенче йортта кисәтү белән генә котылып булмаячак, электр шыбыкларын алыштырырга кирәк. Шырпыларны да ераккарак яшерү артык булмас. Мама, спички в доступном месте для ребенка. Янгын чыгуның төп сәбәбе ата-аналарның балаларына карата игътибарлы булмавы. Шәхси йортта исә барысында күз уңында тоту тагы да авыррак. Тут глаз да глаз нужен ребенку. Гел карап кына торырга кирәк. Монда йортта яшәгәч баланы үзенең генә калдырып та булмый. Үзем белән йөртергә тырышам. В ходе рейда, значит, особое внимание уделяется.
Рейд барышында айрыша зур игътибар электр шыбыкларына мечләргә бирелә. Без шәһәрдәшләргә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен аңлатабыз. Инспекторлар Репинушка поселогында яшәүчеләргә янгын чыга калса, үз-үзеңне ничек тотарга кирәклеген дә искәртте. Ярдәм күрсәтүче хезмәтләрнең телефон номерларын исләренә төшерде. Барысына да белешмәләр тараттылар. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Яңалыклар. Уйыннан уймак чыгардылар. 16-да 2 йорты ишек алдында юл именлеге инспекторлары 21-дә 12 маркалы автомобильне тикшерә. Алар машина йөртүченең һәм пассажирларның үзләрен сәйер тотышына игътибар итә. Тикшерү барышында Сорман районыннан килгән кунакларның машинасында шикле үсемлек табыла. Хәзер бу факт буенча тикшерү бара. Шул ук көнне автоинспекторлар магистральный урамында һәлакәткә юлыккан машинада да наркотик матдә таба. Приора машинасын йөртүче зур тизлек белән 3 автомобильне бәрдерә. Тикшерү барышында инспекторлар машинада порошок таба. Аварияда гаепле 25 яшьлек ир егет һәлакәт сәбәбен аңлатып бирә алмый. Бәрелү нәтиҗәсендә бер пассажир имгәнә, әмма ул хастаханәгә барудан баш тарта. Что случилось? Ну что случилось? Ничего не случилось. Сол. А? Холодно. Холодно? Да, вот решили полностью заполнить анкеты, чтобы было потеплее, можно где разбежаться, прыгнуть. А что произошло? Видимо, мой перехвастался товарищ. Хотел открыто сделать, дверь закрыть. Не довел до конца. Что? Не довел до конца. Что не довел? Операцию. Мәктәпләрдә каникуллар дәвам итә. 29 мартка кадәр укучылар ял итәчәк. Бу вакыт эчендә балалар өчен шулда 80-нән артык чара оештырыла. Аларның иң күләмлесе ГТО, ягъни хезмәткә һәм оборонага әзер фестивале. Республика күләмендә үткәрелүче чара иртәгә старт алачак. Ул 3 көн дәвам итә. Бу хакта бүген Мәриядә узган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Тулырак хәбәрчебез Илсөя Валиуллина сюжеты. ГТО буенча фестиваль 3 көн дәвам итәчәк. Анда укучылар йөгерү, йөзү һәм ату буенча әзерлекләрен күрсәтәчәк. Завтра начинается. Иртәгә республиканың 48 районыннан командалар килә. Бу 480 бала дигән сүз. Ярышларда 5 егет һәм 5 кыздан торган командалар катнаша. Фестиваль 13 сәгать 30 минутта Дельфин бассейнында йөзү ярышлары белән башланып китәчәк. Кичке сәгать 6-да шәһәрнең балалар һәм яшьләр иҗат сараенда фестивальне тантаналы ачу булачак. Анда Татарстанның премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев килүе көтелә. В прошлом году такой фестиваль проходил. Узган ел мондый фестиваль үтте, ләкин анда кичкенәрәк 7-8 сыйныф укучылары катнашкан иде. Быел ярыш 11 сыйныф укучылары арасында барачак. ГТО фестивале 26 мартта төгәлләнә. Яршаллы спорт комплексында ярышларга нәтиҗә ясалачак. Тантана 13 сәгать 30 минутка билгеләнгән. Илсөя Валиуллина, Дмитрий Райчеев, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Рузил Мингалимов белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.